Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Ул бүген телефон аркылы шалтыратып алдау очракларын кисәтүгә багышлана. Җинаять корбаны булу куркынычы кемнәргә яный? Хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинаның әңгәмәдәше Казан шәһәре Авиатөзелеш районы прокурорының өлкән ярдәмчесе, юстицияның кеше киңәшчесе Илшат Баһауиев. Илшат Анасович, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көннәр. Менә минем кулымдагы кичкенә генә телефон, аның мөмкинлекләре шиксез диярлек. Шул ук вакытта җинаятьчеләр әлеге мөмкинлекләрдән тулысынча файдалана. Шушы телефон безгә нинди куркынычлар белән яный ул? Мошенниклар, җинаятьчеләр ничек куллана алалар телефонны? Телефон аркылы безнең җинаятләр соңгы вакытта кызганычка каршы күп совершаться ителә. Ол телефон аркылы мошенниклар шалтыраталар күп очракта. Кешеләргә, халкыбызга телефоннан шалтыратып, счет номерларын сорыйлар, карта номерларын сорыйлар, килгән СМС номерларын сорап, счеттагы булган акчаларны мошенниклар кулга төшерергә тырышалар. Шул ук вакытта банк хезмәткәрләре бик сирәк очракта гына үзләре шалтырата бит безгә, әйеме? Банк хезмәткәрләре. Алар инде кредит предлагать итеп шалтырата, әйеме? Мошенниклар инде алар уже счет номерларын сорый башлый, карта номерларын сорый башлыйлар. Илшат Анасович, мин дөрес аңладыммы? Хәзерге вакытта иң популяр алдау усулы менә шушы, әйеме? Шушы счетларыгыздан акча урларга җыйналар дигән куркыныч белән шалтыраталар безгә. Кешене куркытып, менә сезнең счетыгыздан акчаларны урларга телиләр, мошенниклар дип, үзләре инде алар банкның куркынычсызлык бүлеге хезмәткәрләр дип үзләрен тәкъдим итәләр, представляция итәләр. Булар инде мошенниклар, менә шундый шалтыратулар булгач, иң хәерлесе сөйләшмәскә, элемтәне эзәргә, сөйләшмәскә. Булар 100% мошенниклар. Мошенниклар тагын нинди оешма хезмәткәрләре булып шалтыраталар? Алар әйткәнемчә банк хезмәткәрләре һәм әйтергә мөмкиннәр без эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре дип, соцзащита хезмәткәрләре дип, ансыда булырга мөмкин. Но алар инде акча турында саразы сүз башлыйлар, карта турында акча дип әйтәләр. Шуңа күрә уяу булырга кирәк, теләсә кем белән сөйләшергә ярамый. Бу очракта нишләргә кирәк? Менә шалтыраттылар ди. Куркып калмаска, сөйләшмәскә икәнне беләбез бит инде, әйеме? Ләкин туганнарың турында сүз барганда югалып калырга мөмкинсең. Иң беренче нишләргә кирәк? Иң беренче куркып калмаска, тыныч булырга, уяу булырга. Шундый шалтырату булгач, башка уй килергә тиеш. Мин әле үзем шалтыратып алыйм әле дип, туганың турында сүз башланса инде, элемтәне изеп, туганыңа үзеңә шалтыратырга кирәк. Һәм шул вакытта монда инде белеп була, булар мошенникме, или мошенник түгелме, туганыңның хәлен беләсең инде. Үзең шалтыратасың да туганыңа. Иң мөһиме беренче чиратта куркып калмаска, тыныч булырга, сабыр булырга, аек акыл белән эш итәргә. Әгәр дә инде кеше югалып кала икән, берәр кеше белән киңәшләшеп алырга кирәк мондай очракта. Менә миңа шулай дип шалтыраталар, мине куркыталар, менә нәрсә эшлим икән дип, берәр акыллырак, белә торган кеше белән, якын кешең белән киңәшләшеп алырга кирәк. Әгәр дә инде үзеңнең башыңа шундый начар уйлар килә башласа, әгәр дә куркып калсаң дип әйтәм, әйеме? Югалып калу бит инде ул күбрәк өлкән кешеләргә хас сыйфат шикелле, әйеме? Ләкин беләм мин, шундый өлкән булмаган кешеләрдә, яшьләрдә алданалар икән. Мондай очракларда шактый күп. Монда инде югары белеме булган кешеләр, шундый зур урыннарда эшләүче кешеләрдә мошенниклар корбаны булалар. Нинди суммалар турында сүз бара? Суммалар шактый күп. Менә безнең республика күләмендә генә алсак та, көнгә халкыбыздан 18 миллион чамасы акча урланыла, шундый зыян килә 18 миллион суммасына. Бу кемнеңдер бит инде бу хәләл эшләп тапкан акчасы, әйеме? Бу хәләл акчалар, тир түгеп эшләп алган акчаларны берничектә мошенниклар кулына бирергә ярамый. Шуңа күрә шалтыратулар була икән, аңламыйсыз, белмисез, куркыталар, куркып каласы икән, сөйләшмәскә иң хәерлесе шул.
Җинаятләр бик күп. Бу бер яктан бик уңайлы, бик җайлы, информацияны да тиз алып була. Шул ук вакытта бик күп мошенниклар халыкка шалтыратып кына тора. Таныш түгел номерны алмаскамы? Алмаска дип әйтмим, алырга була, алырга кирәктер дә. Ну, менә бит инде монда сразу аңлашыла. Кем инде сразу акча турында сөйли башлый, кем инде карта номерлары, кирәкле кеше бит инде ул бүтән вопрос буенча шалтырата. Ул кирәкле кеше дә булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде башка уй килергә тиеш. Акча, карта номеры, счет номеры дигән сүзләр инде алар мошенниклар булып чыга. Җинаятьчеләр алар белән аралашмаска. Аралашмаска, элемтәне эзәргә, берничек тә аралашмаска, акчаларны сакларга кирәк. Шуңа күрә мошенниклар корбаны булмаска кирәк. Илшат Анасович, сезгә бик зур рәхмәт файдалы киңәшләрегез өчен. Алданмаска. Киләчәктә дә имин тормышлар белән яшәргә язсын безгә. Амин, рәхмәт.